Татарстан китап нәшрияты танылган язучы Мәдинә Маликованың 5 томлык сайланма әсәрләрен нәшр итте. Әлеге басмаларны Ныгай кунакханәсе комплексының Габдулла Тукай исемендәге залында укучыга тәкъдим итү чарасыннан Ләлә Зәйнуллина репортажы. Мәдинә Маликова ул 18 яшьтә соң 70 ел яшәп тә 18дә калган язучы. Bizim yazıcılar arasında 5 том çıkarıcı yazıcılar bik sirek. Яңа томлыкларны тәкъдим итү чарасында Мәдинә Маликова китаплар язылу тарихын, язу серләрен дә укучыларына иркенләп сөйләде. Яза мен үземдә акыл җыйдым, әсәрләрем кешенең күңелендә яхшы хис калдырсын. Тормышны ярату, нәрсә дип әйтим, яшәргә, рәхәт итеп яшәргә, матур итеп яшәргә омтылыш тудырсын дип тырыша башладым. Күп томлыкта авторның төрле елларда иҗат иткән иң яхшы әсәрләре урын алган. Мәдинә Маликованың иң беренче китабы 1967 елда чыккан булган. 56 елдан соң аның 5 томлыгы дөнья күрде. Мәдинә апа ул китап бастыру ягыннан, укучыларның күплеге ягыннан, иҗат куәсе ягыннан бик бәхетле язучы. Аның әсәрләре заманында 30 мең тираж белән басылган. Әле 2008 еллар тирәсендә дә 7 мең тираж белән басылып тарала иде. Сайланма җыентыкка язучының бөтен әсәрләре кермәгән билгеле. Аның иҗаты шул кадәр бай, сайлап алуда кыен булгандыр. Мәдинә Маликова бик күп кырлы язучы. Кызыл гөлне укып карагыз. Фидая романын укып карагыз. Ул үзенең геройларын, хатын-кызларны шундый яратып яза һәм аларга җәмгыятьтә булган карашны да ачып бирә шул ук вакытта. Прозаик беренче Шәфкать романын Азат хатын журналында эшләгәндә яза. Шулай итеп Мәдинә Маликова татарда беренче роман язган хатын-кыз булып таныла. Мәдинә ул татарда роман язган беренче хатын-кыз. Бу инде тарихта калды дигән сүз. Һәм беренче мәртәбә үзенең 5 томлыгын чыгарган татар әдәбияты ул. Кунаклар авторның иҗат юлы, тормышыннан алынган кызыклы фактлар турында ишетә алды. Романнары мауктыргыч, киеренке сюжетка корылган. Бүгенге көндә укучыны яшәештәге уйлануларга этәргән әсәрләр үзенә тарта күрәсең. Яңа басмалар барлык китапханәләргә таратыла. Ләлә Зәйнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.